Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһил гәзиз гәффар әл-кәрим әс-саттар, әлләзи халәкәл инсана мин сәлсалин кәл-фәххар вә халәкәл җанна мин мариҗин мин нар, әшһәдү ан ла илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расулүһ, хәтта Аллаһ сүбхәнәһү вә тәгалә вархам ирхам Пәйгамбәребез Мухәммәде Мостафа аләйһиссалату вәссәлам, ул Аллаһның колы һәм илчесе. Мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебездә бу хәдисен, Пәйгамбәребезнең аләйһиссалату вәссәлам хәдисен ишеткәне бар, шулай бит? Имам Ән-Нәвәвинең китабында Әрбәгыйндә ул беренче хәдис булып тора. Иннәмәл әгъмалу бинният дип әйтә Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам. Һәрбер гамәл ният буенча дип әйтә. Һәм дә чынлыкта һәрбер кешегә дип үзе ниятләгән әйбер аңа булачак. Нәрсәгә ул нәрсәне эшләде ниятләп, шул аңа булачак. Диде. Шулай ук Кем дә кем Аллаһка һәм Аның Расүленә һиҗрәт итсә, ул вакытта ул кеше, диде, Аллаһка һәм Аның Расүленә һиҗрәт иткән булып саналыр, диде. Ә кем дә кем өйләнәм дип хатын-кызга һиҗрәт итсә, дип әйтә Пәйгамбәребез галәйһиссәлатү вәссәлам, ул вакытта аңа шул язылачак, шул ният язылачак, дип әйтә. Шуңа күрә һәрбер гамәлне кылыр алдыннан без, җәмәгать, ният кылабыз, шулай бит? Бу шул һәм, әлбәттә, ниятләр була ала, йә яхшы, йә начар. Ансы бездән. Кайсысын без сайлыйбыз? Йә яхшысынмы, йә начарынмы, әлбәттә. Әгәр дә безнең күңелебез начар икән, күңелебез кара икән, ул вакытта безнең ниятләребез дә кара булачак. Әгәр дә без яхшылыкка омтылабыз икән, ул вакытта безнең ниятләребез дә, әлбәттә, нинди булыр, яхшы һәм күркәм булачак, иншаАллаһ. Һәм салих гамәлләр дә, яхшы гамәлләр дә, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, ниятне таләп итә. Ә бит безгә моны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу шартны куйды. Ниндидер салих гамәл кылабыз икән, безнең ниятебез дә яхшы булырга тиешле. Намаз укыйбыз икән, аны кемдер күрсен өчен түгел, кемдер безгә карап бәя бирсен өчен түгел, ниндидер теге намаз укыйм да начальник белән, ул миңа аннары зарплатамны күтәрә өчен түгел, җәмәгать, ә киресенчә, тик Аллаһ өчен генә гыйбадәт кылырга без тиешле, шулай бит? Чөнки әгәр дә кешенең күңелендә менә шундый ният туа икән, кемдер күрсен, кемдер белсен дип, ул вакытта ул ният начар санала һәм кешегә гөнаһ язылырга мөмкин һәм дә, гомумән, кешегә хәтта рия, рия, показуха гөнаһысы да язылырга, язылачак. Шуңа күрә дә, әгәр дә кешенең нияте начар икән, ул вакытта ул кеше хәтта ниндидер әҗерле салих гамәл кылса да, ниндидер гыйбадәт кылса да, аңа әҗер язылмас, язылмаячак. Аллаһ аңа әҗер бирмәячәк. Чөнки аның йөрәгендә нәрсә? Ниндидер начар ният бар иде. Ниндидер проблема бар иде бу мәсьәләдә. Мин артта ишетеләме, яхшымы? Ә? Ишетелә, яхшы. Алайса регулировать итәргә алырмын. Ә, мәсәлән, әгәр дә кеше ниндидер гөнаһны кыла икән, мәсәлән, әйтә икән, мин чынлыкта аны теләмәгән идем эшләргә. Мәсәлән, була бит шундый ситуация, теге бер кардәшең яныңа килә дә һәм тотына сиңа Туганы турында, якыны турында, иптәше, кардәше турында гайбәт сөйләргә. Менә ул шулай, менә ул шулай. Һәм кайвакытта без теге кешене, ну, ярар инде, тыңлап бетерим инде, әйтмим инде бер сүз дип, аны тыңлап утырабыз җәмәгать. Ә алай еш кына була. Шуңа күрә белик һәрберебез дә, менә без белә торып, ул сүзнең гайбәт икәнен, әй бит, кайвакытта теге кешене Габдәшне инде сүзеннән бүлдермим дип, ул бит абруйлы кеше, ул бит миннән өлкән, яшендә өлкәнрәк дип, хөрмәт йөзеннән бер яктан, әмма бүлдермичә, алай да ярамый. Без ул гөнаһка катнаш булабыз, җәмәгать, шундый да мәсьәлә бар. Ягъни безнең ниятебез яхшы бит инде, бүлдермим, нитмим, әмма ләкин без гөнаһка катнаш саналабыз. Әнә шул, шунысы бар, җәмәгать. Шуңа күрә дә, кайвакытта, мәсәлән, шулай да булырга мөмкин, без, җәмәгать, бер эшне эшлибез, әмма ниятебез безнең төрле. берничә, хәтта бер генә түгел, ике һәм хәтта өч булырга мөмкин. Шулай бит? Мәсәлән, кеше Коръән укый. Мәсәлән, кеше Коръән укый, беренчедән, ул кеше үзенең Аллаһка буйсынганын күрсәтә. Аллаһка буйсынганын күрсәтә, күрсәтү нияте белән укый, шулай бит? Икенчедән, ул уйлый-фикерли, үзенә гыйлем ала, теге мәгънәсенә төшенеп Коръән укый нитә, тәҗвид белән укырга тырыша, Аллаһ Раббыбыз кушканча матур булсын, мәгънәсе үзгәрмәсен берүк, тәҗвид буенча макам белән итеп укый, икенче ният. Һәм дә шулай ук ният белән ул Коръәнне өйрәнеп, башка кешеләргә, балаларына, гаиләсенә яки анда башка кешеләргә өйрәтергә нияте белән, мәсәлән. Шундый гамәл бер, әй бит, ә ниятләр төрле-төрле, күп төрле булырга мөмкин, алар өчен дә, һәммәсен өчен дә, иншалла, без әҗер казана алабыз, иншалла. Мәсәлән, шул ук ашау, ашау мәсьәләсе, әй бит, кеше, мәсәлән, без бит ничек өйрәнгәнбез, без ашыйсы килә, без ашыйбыз, әмма ләкин мөселман, мөэмин, ничек итеп тә ният итәргә мөмкин, ашыйсы килде дә мин менә мин ашыйм түгел, ә минем гыйбадәтем дә ныклы булсын өчен менә мин ашыйм, гыйбадәт кылыр өчен шу дип тә менә шундый да ният алса, гыйбадәтем яхшы булсын, чөнки әгәр дә кеше ач икән, ул вакытта без беләбез, сәхабәләр дә алар баштан нәрсә эшли иделәр? Баштан ашый иделәр, аннан соң гына бара иделәр нәрсә эшләргә? Гыйбадәт кылырга, намаз укырга. Шулай бит? Чөнки ач хәлдә намаз уку ул авыр чынлыкта. Анда инде Аллаһ турында уйламыйсың, ә уйлыйсың ризык турында, менә шундый әйберләр турында. Шулай бит? Шуңа күрә дә без дә ашарга тиешле аш килгәнгә күрә түгел, ә гыйбадәтебез яхшы булсын өчен, гыйбадәт кылыр өчен, чөнки гыйбадәт кылырга да, җәмәгать, безгә күп көч кирәк. Шулай бит? Шулай ук ашарга кирәк нинди ният белән? Аллаһка күбрәк шөкерле булсын өчен. Чөнки без ашап бетерәбез дә әйтәбез, Әлхәмдүлилләһ, шулай бит? Һәм ул безне Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкерлек, шөкер хәле тагын да, тагын да яхшырырга, артырга тиешле, җәмәгать. Шулай бит? Чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәндә кайбер аятьләрдә әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү кулу мин таййибати мә разакнакум. Әй, иман иткәннәр, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Әй, иман иткәннәр, безгә әйтә, ашагыз, ди. Ашагыз, яхшысыннан сайлап, ягъни хәләленнән сайлап ашагыз, дип әйтә. Башка аятьләрдә әйтә, ашагыз да эчегез, әмма ләкин Исраф кылмагыз, дип әйтә. Аллаһ безгә әйтә, ашагыз, эчегез иркенләп. Әмма исраф кылырга ярамый. Әмма кайсысыннан ашарга кирәк? Хәләленнән, шулай бит? Шуңа күрә ул да шарт. Һәм дә кеше нәрсәнедер ниятләде икән, җәмәгать, ул вакытта ул берничә юл белән бара ала. Мәсәлән, кеше нәрсәнедер эшләргә ниятләде, ул аны үти. Яки шулай булырга мөмкин, кеше нәрсәдер эшләргә ниятләде, ул аны, нәрсә, үтәмәде. Әмма аны үтәргә аның мөмкинчелеге бар иде, әй бит. Һәм шуларга мөмкин, шулай да булырга мөмкин, өченчесе, нәрсәдер, ниндидер гамәл үтәргә теләде, әмма ләкин ул аны үти алмады, чөнки аның мөмкинчелеге булмады. Шулай бит, менә нинди мисал китерергә була, мәсәлән. Кеше, мәсәлән, намазга, җәмәгать намазына бармакчы иде, бик нык ниятләде, менә иншалла барам, барам, әмма ләкин бер эше килеп чыкты, я чирләде, я нәрсә аягын авырттырды, бара алмады, мәсәлән. Һәм иншалла аңа барган кебек Аллаһ әҗер бирәчәк, иншалла. Шулай бер хәдистә килә, Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтте, чынлыкта, Сезгә Аллаһтан насыйп яхшы гамәлләр кылырга һәм начар гамәлләр, диде. Шулай бит? Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, әгәр дә кеше яхшы гамәл кылырга ниятләсә, әмма аны кыла алмаса, ул вакытта аңа бер яхшы әҗер булачак, диде. Әгәр дә кем дә кем яхшы гамәл кылырга теләшә, теләсә һәм аны эшләсә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аңа Уннан алып 700 гә кадәр әҗер-савап бирәчәк. Бәлки күбрәк тә бирәчәк. Күбрәк тә, чөнки без беләбез Аллаһ Раббыбызны юмарт икәнлеген. Шулай бит? Ягъни уннан 700 гә кадәр әҗер-савап булачак, ә бәлки күбрәк тә, бәлки меңләп тә китәр, миллионнарча Аллаһ Раббыбыз иншалла безгә әҗер бирәчәк. Ә кем дә кем гөнаһ кылырга ниятләсә, әмма аны кылмаса, Аллаһ, Аллаһының аны күргәнлеген белеп, ягъни Аллаһтан куркып аны эшләмәсә, ул вакытта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аңа бер әҗер бирәчәк, диде Пәйгамбәребез галәйһиссәлатү вәссәлам. Әгәр дә ул киресенчә ул гөнаһны кылса, эшләсә, ул аңа язылачак бер гөнаһ итеп. Ягъни кеше гөнаһ кылды, бер гөнаһ итеп языла, ә яхшылык кылса, ул вакытта Аллаһ Раббыбыз юмарт, киң, уннан алып 700 гә кадәр, сөбханаллаһ. Менә безгә бу дөньяда яшәп, әй бит, тик яхшылык кына кылырга кирәк, җәмәгать. Аның өчен Аллаһ Раббыбыз безгә күп нәрсәне бирде. Шулай бит, шундый бонуслар күп безгә, җәмәгать. Без аны менә ничектер ни, күз алдыбызга да китермибез. Шуңа күрә дә омтылырга кирәк, омтылырга кирәк, иншалла, яхшылыкка. Һәм гамәлләр, ниятләр. Һәм дә гамәлләрне кылырга кирәк, әлбәттә, җәмәгать, ихласлык белән, ихласлык белән. Ихласлык белән. Бервакыт Пәйгамбәребезгә, аләйһиссалату вәссәлам, бер кеше килде дә сорады, Я Расулаллаһ, аләйһиссалату вәссәлам, менә, ди, бер кеше бар, ди, шундый, ул, ди, Аллаһ юлында сугыша, ул исламны яклый, ди. Сугыша, нитә, газаватларга йөри, һәм дә ул анда йөри, дип әйтә, менә үзен, әйтик, халык арасында данлыклы булыр өчен, менә шундый ният белән. Ягъни ул яхшы юлда йөри, әй бит, исламны яклап, саклап, әй бит, дошманнар белән көрәшә, нитә, яклый. Әмма ләкин нияте аның кыек. Ул вакытта нәрсә эшләргә? Ягъни ул кешеләрнең мактавын көтә, менә шундый ният белән йөри, әй бит. Ул вакытта Пәйгамбәребез аләйһиссәләтү вәссәлам әйтте, ул ди кеше бер нәрсә, аңа бер нәрсә булмаячак. Аңа әҗер булмаячак, ягъни бернәрсә булмаячак, диде. Ул һәм теге кеше янә дә ике тапкыр, җәмгысы өч тапкыр сорады. Шуннан шулай ук әйтте Пәйгамбәребез галәйһиссәлам һәм дә ахырдан әйтте, чынлыкта Аллаһ аның гамәлен кабул итмәс, диде. Һәм шундыйларны ул гамәлләрне кабул итмәс, кайсы шундый гамәлләрне кайсылары Аллаһ өчен кылынмый. Шуңа күрә яхшылык кылабыз икән, тик Аллаһ өчен генә. Кеше өчен дә түгел, нәрсә өчен дә түгел, әй, әй бит, мактасыннар өчен дә түгел, бишле куйсыннар өчен дә түгел, ә тик Аллаһ өчен генә. Ул җәмәгать мөэминнең, мөселманның аеры бер күркәм хәле булырга тиешле. Һәм галимнәребез ул мәсьәлә турында да алар күп әйтә иделәр, әлбәттә. Та котылу, дип әйтә иделәр алар, котылу ихласлыкта, җәмәгать. Котылу ихласлыкта. Гамәлне аны күп кылырга була, намазны күп укырга була, уразаны күп укырга була, әмма ләкин анда ихласлык булмаса, шулай бит, ниндидер башка ниятләр, начар ниятләр булса, анысы куркыныч. Шуңа күрә дә һәрберебезгә дә шарт булырга тиешле, һәрвакыт ниятне яңартып тору. Ниятне яңартырга кирәк, җәмәгать. Ни өчен мәчеткә йөрисез, ни өчен анда каядыр ниндидер гамәл кыласыз, кем өчен намаз укыйсыз? Аны бөтенесендә ниятне яңартып тору безгә кирәк, җәмәгать. Чөнки ният шундый әйбер, ул баштан күркәм, баштан матур, шулай бит, аннан соң ул ният үзгәрергә мөмкин, Алла сакласын. Менә ни өчен, ни, менә мин сезгә әйтәм, әй бит, менә киләләр шундый күркәм мөэминнәр, машалла, теге намаз укый башлыйлар, кешеләр, абыйлар, ниләр, әй бит. Киләләр, барысы да яхшы, шундый намазның тәмен тапкан, әй бит, татыган. Һәм аларны мәчетләрдә йөртә башлыйлар мәҗлесләргә, әйе. Һәм алар җәмәгать бозылалар. Һәм алар бозылалар. Һәм алар килә башлыйлар аннан нәрсә өчен генә? Талончик өчен генә. Менә шунысы куркыныч. Мә, мәсәлән, сезгә бер мисал фикерләр өчен. Әй, әй. Мәчет, мәчеткә килә башлады, мәсәлән. Аллаһ белән араны ныгытыр өчен, нитер өчен, әй. Әмма ләкин теге мәҗлескә җибәрделәр аны бер-ике тапкыр, бетте. Ул теге тормышында беркем дә түгел иде, әй. Аны таяк белән куып йөри иделәр, бәлки, ә ул монда килде дә, мәҗлескә килеп, бай кебек утыра, паша кебек. Аның, аны хөрмәтлиләр, аңа хәзрәт, хәзрәт диләр, әй бит. Ул аннары тузга язган, белгән, белмәгән нәрсәләрне сөйләп утыра. Һәм шулай итеп җәмәгать кеше бозылып китә. Андый кешеләрнең ахыры кайда булачак, Аллаһ үзе генә белә. Шуңа күрә дә, җәмәгать, менә шундый мәсьәлә бар. Аның турында да җәмәгать уйланды. Шуңа күрә андый куркыныч әйберләрдән безгә ерак булу кирәк. Шулай бит? Бер ният баштан булды, ә мин бит барам, ә мин бит кешеләргә Аллаһ турында сөйлим, дәгъват кылам, әй бит, бәлки ниндидер җаһилләр исламга килерләр. Әмма ләкин ният үзгәрә. Ният үзгәрә. Аллаһ сакласын. Һәм шулай ук галимнәрнең сүзләре бар, ихласлы бул. Чөнки ихласлы булсаң, котылачаксың, диделәр. Ихласлы булсаң гына котылачаксың, дип. Һәм Якуб исемле бер галим әйтте, чынлыкта ихласлы кеше ул шулдыр, ди, ул үзенең кылган яхшы гамәлләрен нәрсә яшерә. Яшерә. Кем кебек? Гөнаһлы кеше кебек. Ягъни гөнаһлы нишли? Ул барыбер дә бит инде үзенең гөнаһыннан ояла. Шулай бит, аны теге бар шундый гөнаһлылар, әйе, гөнаһ кылалар, әмма ләкин үзенә аны кешеләргә күрсәтмиләр, мәсәлән. Ихласлы кеше нинди? Ул үзенең яхшы, әҗерле, савапларлы гамәлләрен яшерә, ә гөнаһлы кеше ул үзенең гөнаһларын киресенчә нишли? Яшерә. Шуңа күрә яхшылык кылабыз икән, җәмәгать, аны яшерергә кирәк, аның турында кычкырып йөрергә кирәк түгел. Менә мин анда фәлән сум акча садака биргән идем. Безнең халык ярата әй бит, никахларда нидән сәдакатул җарияне менә шушылай сары кәгазьне, ягъни 5 меңлекне чыгарып бирергә менә шулай эффект белән, әйме? Алай түгел, юк, бирәсең икән, нәрсә, яшерен генә, әһә, сул кулың белмәсен, дип әйтә пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам. Шулай бит? Мәчетне төзибез икән, аның турында бөтен дөньяга кычкырып йөрмибез, нәрсә генә булмасын. Мин мәчетне төзедем, мин анда кирпечен салдым, акчасын биргән идем, дип. Әни, яхшылык кылдык, бетте, оныттык без аның турында. Аның турында, иншаллаһ, искә алачакбыз, алар бик кирәк булачак безгә кайда? Һәммәбезнең өчен дә авыр булган кыямәт көнендә. Менә анда алар җәмәгать кирәк. Шуңа күрә яхшылык кылдыкмы, оныттык. Әгәр дә без аны йөрибез икән мактанып, сөйләнеп, әй бит, бәлки ният тә начар да түгелдер инде, әй бит, әмма ләкин барыбер ул әҗер, әҗерләрне яндыра алабыз, Алла сакласын. Әҗерсез кала алабыз, җәмәгать. Бу нәрсә бит шундый. Әйе, авыр, әйе, нәфес тели, нәрсә? Дан тели нәфесне, менә кешеләргә күрсәтергә тели, менә мин дә яхшы бит, менә нинди мин яхшы әйберләр, яхшы гамәлләр эшлим. Әмма ләкин юк, җәмәгать, монда бик куркыныч кына, монда засадада кем утыра? Шайтан, әгузубилләһ. Шайтан утыра, әйт инде, әйт инде, дип кешене рупордан кычкырып тора, әйт инде, күрсәт инде кешеләргә нинди яхшы тәкъва мөселман син, дип. Менә шуңа күрә шул вакытта җәмәгать бик чамалы булу кирәк. Чөнки кеше, әйе, кылды гамәлне, әмма ул гамәлсез дә кала ала, Алла сакласын. Һәм Әл-Фарук Умар ибн Әл-Хаттаб радияллаһу анһу бервакыт Абу Муса Әл-Ашари радияллаһу анһуга хат яза һәм ул хатында әйтә ул, Кемнең ди ниятләре изге, ул вакытта ул кешене ди Аллаһ саклар дип әйтә. Кемнең ниятләре изге, ул кешене Аллаһ саклый. Шуңа күрә дә кайвакытта, бәлки, сезнең дә булганыгыз бар, әйе, менә сезнең ниятегез изге, сез барасыз, әйе, мәсәлән, мәчеткә, мәсәлән, юлы куркыныч, этләр йөри безнең Чаллыда да, әйе, кайвакытта менә төреп эт туйлары күрергә була, әйеме? Теге барыбер дә ничектер, әмма ләкин сез кая барасыз, сезнең ул фикер җылыта, сезгә дәрт бирә, мин Аллаһның йортына барам, Аллаһны зикер итү өчен. Һәм барасың. Этләр булсынмы анда, дошманнар булсынмы, ә, шулай бит. Һәм ул ничектер менә бу дошманнар ниләр, алар безне читләшеп уза, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә бу мәсьәлә бик мөһим. Менә кайсы юлда без йөрибез. Кайвакытта, мәсәлән, кайбер кардәшләр, әйе бит, шундый нәрсә була, зарланалар. Менә ди, кич белән төнлә каядыр барганнар да, анда аларга бәйләнгәннәр дә, аларны кыйнаганнар да. Теге эш тә булган, бу эш булган. Андый җирләрдән андый хәлләр булмасын өчен шулай бит, безнең йөри торган ниятләребез изге һәм йөри торган юлларыбыз да безнең изге һәм Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиешле шуңа күрә кыек җирдә йөрибез икән, ул вакытта кыйнарлар да, ул вакытта акчаны да алырлар, анда әллә нәрсәләр булырга мөмкин, шулай бит? Шуңа күрә дә менә шушы ни, Аллаһ белән араны ни, ныгыту кирәк. Ныгыту кирәк. Һәм дә ниятләрне яңарту, һәм дә белү, кайда без йөрибез, ниятебез нинди, яхшымы, начармы, чөнки без алдана да алабыз. Уйлап йөрибез, барысы да яхшы, мин бит биш вакыт намаз укыйм, уразасын тотам, зәкятен түлим, әмма ләкин кеше нәрсә? Хыялда яши. Аның проблемалары бар, шулай үзе гаиләдә, дә, чатырак, җәмәгать ярамый. Гамәлне кылабыз икән, тик Аллаһ ризалыгы өчен. Шулай бит, Аллаһның әҗерләрен көтеп, ә кешенең кул чабуларын түгел. Шуңа күрә кылабыз икән гамәл, Аллаһ өчен генә. Аллаһның әҗерен, Аллаһның нигъмәтен, зур бүләген, ризалыгын һәм җәннәтен өмет итеп. Шулай бит. Әгәр дә уебызда шул була икән, менә шул да булачак, иншаллаһ, ихласлык. Шул да булачак ихласлык. Ә ихласлык бетә ул кайчан? Нәрсә кеше көннән дә нәрсәдер өмет итә башлый, ул гамәлләрне аннан соң акча өчен эшли башлый, фәлән нәрсә өчен, анда инде проблема килеп чыга. Шулай бит? Бер яктан ул яхшы гамәл булып күренә, ә чынлыкта аның өчен ни әҗер юк, ни яхшылык юк, тик гөнаһ кына булырга мөмкин. Аллаһ сакласын. Әл-Җүнәйд әл-Багдади, Аллаһ аңардан разый булсын, әйтә, Чынлыкта, бар шундый Аллаһның коллары, алар тугры юлда. Алар һәрвакыт тугры юлда, дип әйтә. Аларның гакыйдәләре дә төгәл, дөрес, алар тугры юл буенча бара, ди. Һәм алар шушы игътикадлары буенча да шушы юл буенча баралар, дип әйтә. Үзләренең төгәл иман итүләре буенча бара, дип әйтә. Һәм дөрес гамәлләр кылалар, ди. Һәм тырышалар, алар тырышалар һәрвакыт ихласлы булырга, дип әйтә. Һәм аларның ихласлыклары булу сәбәпле, сәбәпле дә аларга яхшылык, нигъмәт капкалары да ачыла, дип әйтә. Менә. Җәмәгать, менә бу, беләсезме, нәрсә мин әйтим? Менә бу дөнья, әй бит, ул шундый пычрак, ул шундый теге, ничек дип әйтим, шундый ямьсез асылда, әйме? Бигрәк тә ул күренә менә хаҗ гамәле кылып кайтканнан соң. Чөнки анда атмосфера башка төрле. Анда кешеләр сүгенми, нитми, әй бит, матур гына йөриләр бер-берсе белән. Анда сабырлык, анда яхшылык, анда бөтенесе мөселман. Анда этенмиләр, төртенмиләр, барысы да матур, яхшы, әй бит. Шундый бер-береңә яхшылык телисең, сәлам бирәсең анда, әй бит. Вот барысы да яхшы, әлхәмдүлилләһ. Гыйбә, гамәл, гыйбадәт, һәрбер намаз мәчеттә уза, субханалла. Һәрбер намаз мәчеттә уза. Аллаһны зекер итәсең бик күп. Елыйсың, нитәсең һәм менә шунда килеп төшәсең дә һәм инде теге монда авыр ни тегендә газельга белә беләсезме, газельга утырырга, кереп утырырга, маршруткага куркам. Чөнки безнең халык шундый, алар менә газелькага кереп, бер талашмыйча йөри алмыйлар, әйме? Шуңа күрә менә монда күренә ул бик яхшы. Монда кешеләр бер-берсенә шундый фетнәдә, нидә ачуга чыга. Һәм хәтта мөселман кардәшләр дә, ни кызганыч. Инде уйлыйсың, ярар анда урамдагы кешеләр анда алар теге имансыз, нитсез яки надан, әйме? Әмма ләкин мөселманнар арасында да менә шундый хәлләр бар. Безнең мөселманнар, әй бит, намаз укучылар, без менә шушы теге урамда йөрүчеләрдән нәрсә белән генә аерылабыз булып чыга. Менә шундый анализ ясагач, шуңа килеп җиттем мин. Менә шунда киләбез, җомгага намаз укыйбыз. Менә шуны ураза килеп җитә, ни укыйбыз. Ә баш, башка төрле теге повадкалар безнең кызганыч ки, менә аларныкы кебек. Шулай ук талашабыз, шулай ук ниндидер гаеп эзлибез бер-беребездән, беләсезме? Безне динебез үзгәртми. Чөнки без үзебез үзгәрергә теләмибез. Без менә шундый җәмәгать дөньяда яшибез. Шуңа күрә нинди ниятебез безнең? Ничек итеп без Аллаһтан җәннәт сорый алабыз бу мондый хәлдә? Шулай бит? Яны, белмим. Шуңа күрә җәмәгать безгә үзгәрергә кирәк, иншаллаһ. Үзгәрергә кирәк. Һәм үзгәрер алдыннан да без үзебезнең ниятләребезне яңартырга тиешле. Әйтәм бит, ни өчен мин яшим? Кайда мин барам? Мәчеткә ни өчен мин йөрим? Кем өчен намаз укыйм? Кемнең ризалыгы өчен? Шулай бит? Һәм китте, китте, китте. Менә бер өегезгә булса да кайтып, монда булмаса, уйланыгыз, фикерләгез, җәмәгать. Мин аңлыйм, менә без хөтбә сөйлибез, әй бит, менә бик аз кеше ничектер аны истә калдыра, әй бит, менә онытасың, нишәтәсең, безнең шундый бит инде хәтерләр. Уйланучы, фикерләүче кешеләр бик аз. Менә андый бар җәмәгать мәсьәлә. Күрә, әмма бу җомгалар да, ниндидер дәресләр дә алар бушка узырга тиешле түгел. Бер файда булса да, без аннан алырга тиешле, җәмәгать. Чөнки безнең гамәлләребез куркыныч астында. Әйе, бездә минуслар бар, кимчелекләр безнең бик күп. Һәм бер әйберне, иншалла, сезгә сөйлим дә, иншалла, туктыйм. Гамәлләр, ниятләр, әй бит, кешеләр төрле була. Мине дә бу хәл бик тәэсирләде. Бер вакыт бер ир белән хатын, бер гаилә җыела иде, әйме? Ир белән хатын. Ире бик саран була. Шундый саран. Өенә бер тавык алып кайта, ашарга. Һәм хатыны пешереп пешерә, нитә, хәзер ашарга утыргачтын бер кеше шакый ишеккә. Хатыны барып ача, тегендә бер кеше инде шундый, бирегез әле миңа ашарга, дип, ярдәм итегез әле, миңа ашыйсым килә, менә шундый хәлдә мин, дип нитә. Ә бу ир кеше саран бит инде, аны куып җибәрә, кит моннан, син кем монда, йөрисең монда буталып. Күрәбезме үзебезне, юкмы? Ярар. Һәм куып чыгара аны. Әле ишеген дә яба, шап итеп яба. Хатын әйтә, нигә син аны алай куасың, ди. Нигә аның йөзе алдында син алай ишекне ябасың, ди. Ул бит мохтаҗ. Ә теге кеше әйтә, әле китеп китер алдан минем ихтыяҗым булмаса, шушы авыр хәлем булмаса, мин ди сезнең ишегегез янына килмәс идем дә, дип әйтә. Чын мөэмин ул кул соранып теләнеп йөрмәс, шулай бит? Теләнүчеләр дә алар нәрсә, күпчелеге аларның нәрсә, шабашниклар, шулай бит, кызганыч. Дәвам итәм, һәм төн уза. Төн уза, бу кеше бизнесмен була. Аның кибете була, тукыма ниләр сата. Килә кибете янына, кибете янган. Булырга мөмкинме шулай тормышта? Мөмкин. Кибете янган, бер нәрсәсе калмаган. Беткән кибете. Өенә, хатыны янына кайта да, эх, хатын, ди, беттем бит мин, ди. Менә хәзер мин нәрсә, акчасыз калдым. Юк, ди, минем акчам. Мин, ди, инде хәзер сине дә тота алмыйм бит. Миңа бит акча сине дә тотарга җитмәс, шуңа күрә хатынын аера, бар ди кайтып кит әтиең янына. Хәтта хатынын аера. Никадәр кешенең нәрсә, саранлыгын күрсәтә бу, әй. Теге ярар, инша Аллаһ, Аллаһ бит бар, Аллаһ ярдәмен бирә, дип теге ниятләп, Аллаһка тәвәккәлләп яшәү урынына, ул хәтта хатынын да куып җибәрә, әгъүзүбилләһ. Була. Була аңа һәрвакыт Аллаһны искә төшергән була. Теге мескенне куган вакытта да әйткән була ул аңа, инде тавыгын, тавыгының канатларын булса да бир инде, дип аңа. Чөнки кызгана мескенне, фәкыйрьне. Күпмедер вакыт уза, бу хатын-кыз кияүгә чыга. Һәм Ә ул кияүгә чыга бик юмарт кешегә, бик шундый, машалла, күркәм кешегә кияүгә чыга, мескеннәрне, фәкыйрьләрне ярата торган, аларга ярдәм итә торган кешегә, сөбханалла, бу күркәм сыйфат, әй бит. Һәм бервакыт бу ир-ат өенә алып кайта ике тавык. Һәм аларны пешерә, хатыны нитә, һәм бер заман ишеккә шакыйлар. Хатыны барып ача, карый, тегендә бер мохтаҗ кеше тора. Ашыйсым килә бит, мин шундый авыр хәлдә, дип әйтә. Миңа ярдәм итегез әле, ди. Ә теге хатыны иренә барып әйтә, һәм ир әмер итә, бир ди аңа бер тавыгын. Бер, ике тавык бит инде. Берсен бир аңа, дип, шулай аңа нишли, бер тавыгын аңа мохтаҗга бирә. Һәм теге кеше китә. Һәм хатыны кире ире янына килгәндә, бик нык үксеп елый. Бик нык үксеп елый. Ире әйтә, нәрсә булды сиңа? Нинди кайгы килде сиңа? дип сорый. Һәм теге хатын-кыз әйтә, чынлыкта, ул кеше мохтаҗ минем ирем, ди, теге беренче ирем, дип әйтә. Һәм элек булган, аның белән бөтен хәлләрне сөйләп бирә, менә шундый бер хәл булган иде, ул ди бер мохтаҗлык куган иде яныннан, кит ди, бер нәрсә, хәтта тавыкның канатын да бирмәде. Ул теге гарәпләрнең тавыклары безнең кебек ни түгел, анда канатлары аларның бик кечкенә, шуны әйтергә кирәк, әй, ассызыклап. Хәтта шуны да бирмәде, шулаймы? Һәм бу кеше, бу хатын-кызның ире әйтте, чынлыкта ди, ә мин ди, ул вакытта килгән мескен ди, ач. Шуңа күрә, җәмәгать, безгә, әйткәнемчә, үзебезне үзгәртергә, иншалла. Әгәр дә кальбебездә саранлык бар икән, ихлассызлык бар икән, аны үзгәртергә кирәк. Чөнки, әгәр дә кальбебездә проблема булса, ул вакытта ул нәрсә? Аллаһ Субхана ва Тәгалә безнең хәлебезне үзгәртә ала. Шулай бит? Инде кеше кайчандыр бай булды, ә шушы мескен хәленә төште. Аллаһ кешенең хәлен, Аллаһка кешенең хәлен үзгәртү, җәмәгать, бик җиңел. Шуңа күрә дә һәрвакыт уяу булу, нинди юлда йөрибез, нинди уйлар фикерләп йөрибез, ниятләребез безнең нинди, шулай. иманыбызны куәтләсен, иманыбызны арттырсын. Әмма ләкин, җәмәгать, шуны әйтим, без аны сөйлибез дә, әй бит, әмма иман тигез урыннан гына ул нәрсә артмый. Аны кеше үзе нәрсә тырышлыгы белән арттыра, әй бит. Мәсәлән, сорыйбыз Аллаһтан иманның куәтләнүен, һәм шунда ук, җәмәгать, сез әзер булыгыз өстегезгә берәр нинди Аллаһның сынау килүен, чөнки ул сынауны узып кына, инша Аллаһ, сезнең иманыгыз куәтләнергә мөмкин. Чөнки бер сәбәп була, шулаймы? Шуңа күрә һәр хәлгә дә мөэмин мөселман әзер булырга тиешле. Әлхәмдүлилләһ. Сәмигъ дуа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أقيموا الصلاة.